Истинный мухтарем тамашачылары біз Татарстан Яңа ғасыр телеканалында Татарлар топшыруы өз ішін башлап жіберен. Студияда мен Роза Әдетулина бүгін біздің программада. Россия дәулет китапханасында Татар мирасы Санкт-Петербургтан Рамис Сафин. Фондтағы китаплар Татар язуының тарихы бойынша үш графикада була. Ол ғареб графикасы, латин графикасы һәм кириллица да. Ул үзенең көчле фәнни мәктәбен булдырган галимә. Казанда Флора Сафиуллинаны искә алдылар. Мин бүген көндә Татарика журналының әдәбият рубрикасында мөхәррир һәм шушы татар телендә чыккан башка рубрикаларның корректоры вазифасын башкарам икән. Мин әлбәттә үземнең тел укытучыларыма һәм шулар арасыннан иң мөхтәрәмәсе булган Флора Садриевнага рәхмәт. Кировоград шәһәр округының Левиха бистәсендә Сабан туй гөрләде. Безнең өчен бик кадерле һәм күңелле менә шундый өлкәдән үзәгеннән еракта яшәп яткан милләттәшләребезне күтәрүдә татар халкы гына түгел, гомумән башка милләт кешеләре дә бик күп көч куя. Дин гаиләдәге гореф-гадәтләрне телне сакларга ярдәм итә. Тула өлкәсендә яшәүче Сафиннар гаиләсе белән таныштырырбыз. Һәр юнәлештә дә аларга тиңнәр юк. Башкортстанның Тәтешле районыннан Фәнис Фәтхи. Онда 40 миллионнан артык басма һәм кул язма китап сакланган уку залларында бик күп танылган шәхесләр шөгыльләнгән. Сүзебез Санкт-Петербург шәһәрендәге Россиянең милли дәүләт китапханәсе турында. 200 елдан артык тарихы булган китапханәнең серле китап саклагычларында безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафинга булырга һәм сирәк китаплар белән танышырга насыйп булды. Илебезнең төньяк башкаласыннан безнең видео язма. Россия патша бикәсе Екатерина II әлеге китапхананы оештыру турындагы указына 1795 елның 27 маенда имзасын куя. Шул көннән башлап анда 2 гасыр дәвамында Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә басылып чыккан китаплар туплана башлый. Хезмәткәрләрнең әйтүенә караганда, мондагы иң борынгы китаплар грузин һәм әрмән телләрендә. Аларның китап басу эше татарларга караганда әлбәттә иртә башланган һәм 1600-1600 еллардан башлап аларның. Ә инде безнең беренче китап билгеле ки 1722 елда чыккан. Илебезнең төп китапханәсендә татар язучыларының һәм галимнәрнең дә байта китапларын күрергә һәм алар белән танышырга була. Ә менә бу китап безнең Шиһабетдин Мәрҗәнинең шәкерте, атаклы татар галиме Хөсәйен Фәйзхановның хезмәте. Ул шит департамент внешних отношений да аның архивында материаллар, Кырымга кагылган материаллар җыя һәм шушы материаллар җыю нәтиҗәсендә материалы для истории Крымского ханства дигән китапны бастыра. Татар фондының иң беренче, иң иртә чыккан китапларыннан соңгы бу императрица Екатерина III-нең Русия империясы губерниялары белән идарә итү өчен оешмалар турындагы кануны, низамнамәсе һәм тәртибе. Бу китап Санкт-Петербургта 1779 елда чыккан. Гаҗәеп тә зур гыйлми хәзинәне үзенә туплаган китап йортында безгә бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай үзе исән чакта басылып чыккан китапны да күрергә насыйп булды. Татар фондының иң кадерле китапларыннан берсе шулай ук Габдулла Тукай әсәрләре. Менә безнең алдыбызда Габдулла Тукайның балалар күңеле китабы. Беренче җиз, беренче кисәге Казанда Харитонов типографиясы 1910 ел Әли Габдулла Тукай исән вакытта чыккан китап. Ә менә хәзер Азияның кулында уникаль китаплар. Ул 13-нче гасыр җәүһәре, Кол Галиның Кыссаи Йосыф әсәренең 1839 елда чыккан басмасы һәм Шиһабетдин Мәрҗәни китабы. Безнең атаклы галимебез, мәшһүр галимебез Мәрҗәни Шиһабетдиннең Мустафадел әхбар фи әхвали Казан вә Болгар китабы. Бу Казан һәм Болгар хәлләре турында файдаланылган хәбәрләр. Бу әсәр аның 2 томда була. Беренче том бу монда күрсәтелгән беренче томның икенче басмасы. 13-нче гасыр әдәби яткәре Кол Галиның Кыссаи Йосыф китабы. Бу Казанда чыккан һәм беренче басмасы була. 1839 елда чыккан беренче басмасы. Менә бу бик уникальный китап. Бу Юсуповларның Николай Борисович Юсупов дигән младший. Ул 19-нче гасырда яши.
И Бирмингда 866, Бирмингда 867 елны мне уши китапны яза «Орудие князей Юсуповых». Бу китапта Николай Борисович Козан турында да бик яза. Ул тарих белән шығырлана архивларда документларны тауып, хан Юсуф біздің Козан патша бикәсі Сүйінбике турында, оннан оларның тықымнары бара. Ул барында мина мында яза. Біздің ішін бу бик қызық. Бүгін китапхана киштәләрендә 40 меңнән артык татар китаплары һәм газета журналлары саклана. Санкт-Петербург шәһәрендәге Россия милли китапханәсенә элеккеге СССРның һәм хәзерге Россиянең бөтен төбәкләрендә чыгучы китаплар да бер генә данада булса да, барсы да бергә китерә. Мисал өчен, Ульяновск өлкәсендә чыккан Гакил Сагировның «Ике кояш» китабы, Башкортстан Республикасында, Мордовия Республикасында, Чуваш Республикасында чыккан татар телендәге китаплар барсы да милли китапханәнең киштәләрендә урын алалар. Хәзер бу саклагычларда 40 миллионнан артык китап. Біздің китаплар барысы да дейірлік бір экземплярда. Шуңа көре олар білен іш бары тек оқу залындағына. Китаплар үйге біздің берілмей. Революцияға қадар император китапханасы есімлі білен аталушы бұл ғылым йортында, қатты Қазанда болмаған бек бұрынғы китапларда сақланады. Міне сіздің алдығызда Ғали Шүкірінің «Тәрхип Рамазан» китабы. Бұл Рамазанға бағышланған шығырлер. Санкт-Петербургта Нұр мәтбағасында 1906 елда шыққан китап. Фондтағы китаплар татар язуының тарихы бойынша үш графикада бұла. Ол ғареб графикасы, латин графикасы, һәм кириллицасы да. 30-шы елларда шыққан Йоңалифте сыналу китабы. Латин графикасындағы роман. Вилли Бредельнің сыналу китабы тәржіме әсәрі латин графикасында 30-шы еллар язу. Әлбәттә, китапхананың бу саклагычларына җиңелгенә әлеге булмый. Шөкер, безгә журналист таныклыгы һәм Питердагы актив җәмәгатьчелеклесе, күптәнге дустыбыз Әлфия ханым Рахматуллина ярдәм итте. Ерак гасырлардан килгән һәм бүгенге көндә чыккан китапларны ут күздән, су басулардан саклау өчен алар менә шундый тимер шкафларда торалар. Аларны монда чын мәгънәсендә күз карасы кебек саклыйлар, чөнки алар кире кайтарып алмаслык зур хәзинә без бит. Санкт-Петербург шәһәреннән Рамис Афин, татарлар. Шундый хатын-кызлар килә бу дөньяга, аларның яралуында, бар булуында илаһи көчнең, илһам утының катнашы күзгә бәрелеп тора. Алар иң биектә чакта да җирдән аерылмыйлар, иң түбәнгә төшкәндә дә түбәнлеккә төшмиләр, хурлыкка батмыйлар, югалтулар кичергәндә дә югалып калмыйлар. Әйтерсең лә Мустай Кәрим бу юлларны филология фәннәре докторы, профессор Флёра Садри кызы Сафиуллинага багышлап язган да аның тормыш юлын сүрәтләгән. Исән булса аңа 80 яшь тулган булыр иде. Шушы көннәрдә күркәм галимәнең остазлары, коллегалары, шәкертләре, туганнары һәм якыннары бергә җыелышып аны искә алдылар. Майайы көннәр бик матур, алмағашлар шәгәткан вакыт, ләкин күңелемдә инде бер моңсулыкта бар. Чөнки Флёра Садриевна, без аны бик яратып, Флёра апа дип әйттек, татар студентлары минем иң яраткан остазларымнан берсе иде. Ул беренче керүдә үк мине һәм минем группадашларымны, студентларны үзенең мөлаем йөзе, шундый бик матур иттереп менә телләрендә сандугаш сайрагандай иттереп, үзенең фәнен яратып, белеп, матур аһәң белән шулай менә үзенә ул безне һәм мине дә үзенә гашыйк итте. Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең татар әдәбияты кафедрасы доценты, филология фәннәре кандидаты Тохир Гыйләҗев, остазы, кадерле хезмәттәше Флёра Сафиуллина белән булган хатирәләрне барлый. Аның қолындағы ақлы қоралы һәрбер фотосурет үткәннәргә кире кайтарып, Флёра апа белән янә очраштырасыман. Флёра Садрин шул дәрәҗәдә ашык күңелле, мөләем, татар хатын-кызына булган бөтен матурлыкны үзенә җыйган ханым. Менә мин бер генә мисал китерәсем килә. Килеп керә идек кафедрага. Флёра Садриевна, менә татарның иң матур сыйфатларыннан берсе кунакчылык. Флёра апа шунда ук кызлар, Тохир абыегыз керде,
тизгене шей койдырта дыре, хэм шунда ук стелге китерп сізнін минум алға шей койдырта, шунда шейтемнерін да койдырамны. Шул дэрэджэдэ игілікли, шафқатли, шунды кин кунгілі тотар шын мағынасында тотар хатын-кызы, тотар бүттін тотар хатын-кызына хас болған көркем сифатларына жиған ханым. Флюр Садриевна, мене 50-нче елларда татар теленә игътибар кимегән вакытта һәм татар теле кимсетелгән вакыт дип әйтсәк тә дөрес була. Сез университетның татар теле бүлеген сайладыгыз. Моның сыры нәрсәдә? Бу заманда чыннанда сугыштан соңгы елларда ниндидер бер татар теленең кинәт кенә төшүе булып алды. Ләкин минем бөтен хыялым мәктәптә укыганда укытучы булу теләгедем. Флюра Сафиуллинаның хезмәт юлы Казан дәүләт университеты белән бәйле. Студент еллары укытучы хезмәтенең барлык баскычын үтеп, профессор, кафедра мөдире дәрәҗәсенә күтәрелә. Ул 300-дән артык фәнни монографиялар һәм фәнни методик хезмәтләр авторы. Моннан кала ул 500-гә якын фәнни һәм укыту методик мәкаләләре белән татар тел белеменең үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Аның күп еллык фәнни хезмәте күренекле тюркологлар тарафыннан да югары бәяләнә. Студент елларыннан башлап, гомренең соңгы көннәренә кадәр Казан университетын аерылмады һәм телебезгә, милләтебезгә хезмәт итте. Аның язган хезмәтләре тел белеменең төрле өлкәләренә карый. Лексика, синтаксис, төп хезмәтләре синтаксис буенча һәм соңгы вакытларда ул башка милләт вәкилләренә татар теле өйрәтү проблемасында үзенең хезмәтләрен язды. Беренчеләрдән булып 90-нчы елларда телләр турында закон кабул ителгәч, төрле-төрле оешмаларда татар теле укыту белән шөгыльләнде. Флюра апа үзенең университетта укыган, эшли башлаган елларын бик яратып искә төшерә иде. Бергә укыган төркемдәшләре, беренче студентлары белән Флюра Садриевна үзенең зур хезмәт юлыннан да бергә атлады. Ул безгә дәрескә дә керде. Мин аның нәрсә сөйләгәнен белмим, телдән сөйләгәндер инде. Әмма безнең менә шушыннан группага дәрескә бик мөннәп бирмәгән студентлар да аның дәресенә йөри иде. Флюра Сафиуллина үзенең көчле фәнни мәктәбен булдырган галимә. Ул аспирантларның һәм яшь галимнәрнең фәнни җитәкчесе, остазы. Флюра Садриевна иртә белән сәгать 8-гә эшкә килеп утыра. Менә бигрәк тә яңа кафедра оештырганнан соң һәм кич белән 8-ләргә кадәр бөтен аспирантларын җыеп утыртып кафедрада эш белән мәшгуль иде. Аларны да эшләтә иде, үзе дә эшли иде. Кентен шләде. 90-нчы елларда Флюра ханым Алманияда Азат университетында татар теле дәресләрен алып барган. Алман, венгер, фин, кытай, америкалы шәкертләре 2 ай эчендә татарча сөйләшергә өйрәнгән. Жәләт абы Сүләймановның әйткән сүзләре бар. Флюра Садриевна ул елгага килеп кергән диңгез дулкыны кебек. Ул елга ярларына сыймыйча ташып ага. Һәм ул чыннан да аның менә шәхесен аша торган җөмлә. Әлбәттә, апам буларак мин аның белән горурланам. Шундый апам булуы белән горурланам. Аннан үрнәк алам. Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе укытучылары яраткан остазларын онытмыйлар, сагынып искә алалар. Бүгенге чара да Флюра Сафиуллинаны хөрмәт итү, сагыну һәм яратуларының бер билгесе иде. Роза Дятулина, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Кировоград шәһәр округының Левиха бистәсендә Сабан туй гөрләде. Безнең өчен бик кадерле һәм күңелле менә шундый өлкәдән үзәгеннән еракта яшәп яткан милләттәшләребезне күтәрүдә татар халкы гына түгел, гомумән башка милләт кешеләре дә бик күп көч куя. Дин гаиләдәге гореф-гадәтләрне телне сакларга ярдәм итә. Тула өлкәсендә яшәүче Сафиннар гаиләсе белән таныштырырбыз. Һәр юнәлештә дә аларга тиңнәр юк. Башкортстанның Тәтешле районыннан Фәнис Фәтхи.
Түбәкләрді милли бейрәмібіз Собан тұйлары ғырли. Сердлау үлкәсінің шәһәр ауылларында оларының соны йылдан йыл арта. Традиция буларақ, үлкәнің оңыш бейрәміне Кировоград шәһәр округының Левиха бистәсінде старт берілді. Уралның яңғырлы, бұлытлы хауатырышы да бейрәм кейфін бұзмады. Үз хәбәршілеріміз дәвам итер. Левиха ауылына 1927 йылда негіз салына, бу элеккеге бақыр табу орына. Халқы да шақты да шләушілер күрші тире салалардан келіп орнашқанлар. Олар арасында татар хәм башқұрт ауылларынан да ғайлелер була. Түрлі шырларыны кеше ауыл. Бүгін салада көбісінше руслар. Халық саны йылдан йыл кемей. Тудым Левихада. Они әди Сарманский районнан келіп Левихада ешедлер. Ати ішледі шахтады, перфораторды, ани іде утырды, олты бала болды, балаларыны өстерді, балаларыны қорады. Тотарлар бірек көп болды, ылы кішілер барасы да өліп кеттілер. Тотар кішілері бір олты жеді бардыр, шынды өкімышлы кішілер. Ну а так та тотар кішілері көп, конечно, Левихада. Кировоград шәһәр округында Сабантуй бәйрәме моннан 8 йыл элек торгызыла. Аны хәзер бөтен халык көтеп ала. Май ахырында Левиха ауылы паркында төбәк Сабантуйлары сезонын ашу инде традицияга әверелеп килә. Җирле мәдәният йорты җитәкчесе әйтүенчә, бәйрәмнең бюджеты 30 меңнән дә артмый. Что-то менять праздники мы бы не хотели, потому что первая задача нас и работников культуры – это сохранение традиций. И неважно, какой национальности – русской, башкирской или татарской. И, конечно, основа мероприятия, она одна, и она никогда не меняется, потому что и ничего не придумывается. То есть что-то изучается и берется новое, и может как-то в какой-то форме меняется. Ну, допустим, подворье, да? Каждый год они у нас присутствуют, и каждый раз у нас что-то новенькое, да, есть изюминка. В этом году вы заметите, потому что когда мероприятие начнется, у нас мастер-классы, это национальная кухня. Рус ишек алдында қоймақ пышыру бойынша мастер-класс көрсәттілер. Барлық тіләушілер шолық уақытта Сабантуйның мұхтарам қонақлары да ал япқышлар кейіп қоймақ пышырып қарадылар. Татар ишек алдында акрошка әзірләділер. Ә башқырт ишек алдында май язу ұсталығына үйренділер. Сонра ғаны ипиге яғып, үләнлі шәй білән ауыз иттілер. Мен специально Башқұртстанға қайтып, қаймақ алып келдім. Ауыл қаймағын, шул ауыл қаймағы білән майыны язамыз. Барыбызда бір келіп енді. Хәм дә шул майыны язғас, майыны юып, шишме суы білән рәхим етіп, барысына да әпиге яғып, ашайбыз. Әйрен білән ішіп қоябыз. Хәм дә мин ише карагат компотын эшләдем, хәм дә мәтрүшкә шәй әзерләдек. Бәйрәм яхты төсләргә бик бай булды. Балалар милли уеннарда катнаштылар, өлкән буын татар телендә җырлар тыңлап юанды. Артистларга килгәндә алар җирле коллективлар һәм Екатеринбургтан килгән кунаклар. Менә бүген без шундый бик матур табигать төшмәгенә килдек. Беренче Сабантуйыбыз башланды. Гомумән алганда безнең өлкәбездә 39 Сабантуй булачак. Иң қадірлі, иң күтіп алған бейрәміміз үлкен Сабантуйы 30 июнь күні. Һәм инде бүгін менә біздің эстафета башланып китә дигән сүз. Білесізме, нәрсә біздің үшін бик қадірлі һәм көңілле, менә шундый өлкәдән үзәгеннән еракта яшәп яткан милләттәшләребезне күтәрүдә татар халкы гына түгел, гомумән башка милләт кешеләре дә бик күп көч куя. Тарихи ватаннарыннан читтә һәм гомумән шәһәрдә яшәүче милләттәшләребез өчен Сабантуй шәшү беткәч уздырыла торган бәйрәм түгел инде. Бүген Сабантуй татар мәдәниятенең чагылышы, кунакчылык һәм халыкларның берләшүе. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдышева, Татарлар, Свердлау өлкәсе. Татарны ғымыр-ғымыргә дин соқлаған. Шитте яшәүче милләттәшләребез дә бу сүзләр белән килешә. Ғаиләдә дин булса, тел һәм ғырыф-ғәдәтләрне дә саклауы җиңелрәк диләр. Шираттагы видео язмада Тул өлкәсендә яшәүче Сафиннар ғаиләсе белән таныштырырбыз. Абдулбари хәзрәт Новомосковск шәһәре ғибәдәтханәсенең имамы, Әнаилә ханым лайыклы ялдагы мөслимә. 40 йылдан артык дус тату яшәүче ғаиләдә Ләйсән Вафина булып кайтты. Хасусам мин хам аля хатаян сиран ва аля ниятин.
Жымға намазыннан қойтқан ирлеріні сый неғметлер білен қоршалу мүслимелерінің матур ғадеті. Сафиннар ғойлесінде де шулай. Істелді түрлі қомыр ризықлары хәм қойнар шей. Найылә білен біз ұтыраштық, таныштық 77-сі елні. Мәзәклерге ердік. Шембе күндің яшып, яшембе күнге татарлар бізді зыйнайдық біз. Урсатылар вечеринкалар бізді мен шулы. Бізді нитіктір атылар мәзәк. Көп еллар әтенілер білен ешегеннер, бір қыз, бір малай өстіргеннер. Өзі біздің қарарға ұжа вақыт еттік кебік. Әліке қарарға болмады, мұшылай мұны керегінде барасын, үшілесін, тейсен қастерлесін, еуасын, пешересін, ашын, шылай өмір өзді енді. Ақазы еланар өсеп кетті, нұқлар өстілер енді, бірсе кетерегінде. Мұшылай мұны тұрабыз мұны әкірінен мұны мәжілісерге еребіз мұны барамнарға шылай. Сафиннар ғойлесі тул үлкесінде тіліні, дині соқлаушылар рәдінді. Абдулбари Хазрет жерлі мәхәлләді вағызларын бары тек татар тілінде сөйлей. Жемғада жемағатқа сөйлегенде барсы да таңмайлар, өрнек алып китаплар қазір оқиылар татар тілінде. Меңа барсы да жемада тәйлер, нәстегі тіліңі емеріп-емеріп оқиысын, мәтем, әй, шоғыз әлі, брекет, ел өтәдір, мәтем, и зенгелерек укырбыз, аңнарбыз. Бізге практика етмеген еді шул. Біз бет аралаштық ұрыслар білен. Шул китапларына укып, қазір біздің тіліміз біз сәкіне жәйленді, біз сәкіне несі кәтерге. Өзімізді көрәбіз, что өзіміз біздің сөйләуіміз, біздің аралашуымыз татар тілінде яқшы алды, яқшы болды. Көшіліп, тенде ұрыслар да бардыр, алар білен аралашасыздыр. Алар да біне қызқысына ма біне біздің кухня білен? Біздің ерізіқларымыз білен. Алар бігер аталар, біз аларға аларға береміз, бәрелер болғанда. Да, бұля кетеміз аларға біз. Күршелер білен, яқшы мүнәсәбеттеміз. Намазны да біргәләп оқилар, йырттағы ішіні да бір-бірсіне ердәм етіп башқаралар. Оңлап, яқылап, бұлышып тұрғанда ғына ғойлі нық, бірдәм хәм тату болады сафиннар. Ғойлі да ердәттің да вазифалары көп, үшләрі бір. Анарға бұлышырға мен бір бұлы әзір. Бірге шілейбіз, бірге... Бүтін дүния бойлап сибіліп яшаушы татарларға да өз тілеклерін іріштірділер. Біздің милетке шынды, ұнатмасқа біздің тілімізді, біздің ғұрып әдетлерін ұнатмасқа. Қаян біз болды, кімнің, неде біздің әті біз, неде бабалар бұзды. Алар біле ғыруланып, яшерге нәсіп болсын. Лесін Нұвафина татарлар, Новомосковск шәхәрі Тулы үлкесі. Башқұртстанның Тәтішле районы республикада һәр юнәлештә уңышлы күрсәткечләре белән башкаларга үрнәк. Ауыл хуҗалыгында да, төзелеш һәм сәүдә тармакларында да тәвәккәлләп үз хуҗалыкларын һәм ширкәтләрен ачучылар сафы арта. Алар арасында милләттәшләребез аерым урын алып тора. Дәүләт ягыннан да кайбер проектларга ташламалы кредитлар бирү эшне җиңеләйтә. Теманың дәвамы үз хәбәрчеләребез видео язмасында. Тәтішлі районында тұрыш милләттәшләребіз ешей. Заманалар өзгәріп, қалқұз сапқұзлар таралғаш, бойтақ бұлдықлылар өз ішлерін ашты. Кім фермерлық білен шығырләні, кім түзіліш материалары жетіштірі, сот уалуда махирлық көрсеті. Район хакимиеті де қолдан келгенше түрлі программалар бойынша оларға ердем етерге тұрыша. Тәтішлі районында 363 қор ішлей. Аларда 2200 халық ішке ерекінде. Біздегі районда программа бар, бұлыша тұрған программа үшкорларға. Шыл программада елда 1 миллион өзіміздің бюджеттен, 2 миллион регионал федерал бюджеттінен ердем етеміз.
Койбір ішқуарлар 15-20 ел ұзалы ішлеп бой тәзірбе тұплаған, бошқаларға үрнек болып тұралар. Бік ұмышы шаған қызмет ішқуарлар бар, шының арасында әйтіп кетерен керек. Зарифан Абдушат Камиловичіне, Тілмахаматов Равиз Загитовичіне, Мұстафин Данил Халиловичіне, Пирощук Рафида Владимировнына, олар Кубыл үшкіртілер район жұтына, Кубыл үшкіртілер экономик нығытуға районныка. Біз Ринат әфенді мақтап тілге алған қойбір ішқуарлар білен де сұраштық. Мисал үшін Рәуіз Ділмұхаметов түзіліш материалларын жетіштіру қамсату білен 2001 жылдан ұқшығырлөне. Қайрия шілік ғамәлілері білен де танылған ұл. Біз мұнда үш бұштығында үш күнә кішеден бұштап еттік кең бірді. Әкіріна көріна еллар үтті барған сайын. Әкірініп, мұны қай 115 кішілей біздің қалтықта. Көбірегі мұнда ол бұрабыз үш нөйінді әзірлеу, мұшамешілері, қопқалар, қойыға қатысылар дейген ұлыш еткендім. Рәуіз Захитұлының ұшанышлы ердемшілері көп, шуңа да ішлері арамылы бара. Біздің Рәуіз Загитович бік тұрышлы, бік оңған кіші, мен оңды зұр бизнес ішілеген бітінде көп кішіге іш біре. Мен бүгінгі сүкінде біздің районда іште оғы бік ауыр болса, мен мұнда 100-ден артық кішіге іш ұрыны бар. Зарплатысын ибет түлей, Аллаға шүкір. Шылай ішлер ибет барсын деп тілекті қолам енді. Райондағы тұтырықлы ішлеушілер арасында Рафиде Хасановыны да мақтап тілге алалар. Ол бойтақ йыллар элек район үзәгіндәге тошландық бинаны үз қорамағына алып түзіклендірген. Жылы еркен сәуде үзәгі етіп өзгәртіп, онда тігі үсеқыда ояқ кейімлері ремонтлау бүлмесінде ашқан, бошқа ішқуарларға да іш орынларын берген. Білкегіне шақта болғанда өсіп, мұнда өстім. Әні әтейлер северға кеттілер, соңдан қойты берігінде ұжы кірейді мұна ұсталовыға. Қойсыдыр елні, қойтқан недем бұздайны ұжы закрыты болы, ябығыды. Тәтішлі районы ішмекерлері зомана ауырлықларына сылтанып, ұқтанып ұтырмай. Тәуекілләп, яңа іш орындарында оша, түбекінің социал күн көрі шортларын яқшыртуға, мұлғына солымнар да кірте. Мұқтажыларға да құлларынан келген шей ерден бітелер. Шуңа да район соңғы йылларда күзге көрініп матурланды, түзікленді. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Башқұртстан, Тәтішлі районы. Бүгінгі міне шулар. Біз сізнің сұрау тәқдимлеріңізді көзде тұтып ішлейміз. Хабарлашып ешейік. Сау болыңыз.